Ульяновск өлкәсендә дистәгә якын татар иҗтимагый оешмалар бар. Ә менә иҗади берләшмә бары тик берәү генә. Сембернең танылган шагыйрәсе, байтак китаплар авторы мәрхүмә Лена Садыкова Иделбикә 2005 елда оештырган язучылар берләшмәсе бүген шәһәр авыллардан 40тан артык язучысын үз канаты астына алды. Берләшмә ел дәвамында башка чаралар белән бергә Казан язучылары белән әдәби очрашулар, остаханәләрдә уздыра. Бүген шуның чираттагысы. Алар килгәндә инде безгә күп нәрсәләргә күзләребезне ачып җибәрәләр, мастер-класслар үткәрәләр, әдәбият дөньясына кертеп җибәрәләр. Татарстан язучылар берлеге рәисе урынбасары Рифат Джамал Ульяновск татар язучыларының гына түгел, гомумән татар иҗтимагый тормышының да активлыгы байтак төбәкләргә өлге булып тора диде. Татарстанда татар булу җиңел ул, менә сез башка җирләрдә татар булып карагыз дип. Шуңа күрә сез безнең татарлар төрле өлкәләрдәге мин гаять зур хөрмәт белән карыйм, гаять зур хөрмәт белән карыйм. Һәм үзегезнең татарлыгыгызны саклап яшәү ул бик зур хөрмәткә лаек. Әлбәттә инде, шагыйрь булган чарада шигырь сүзләре яңгырамаса, ул чараның бәһәсе дә булмас иде. Дәрәҗә каршында торам. Яңгыр ява урамда. Яңгырның инде икән, сизмим иде торганда, кешенең халәте кебек, аның да бар төрлесе. Кайчак тундыра ул яңгыр, кайчак килә дөрлисе. Шагыйрьләр генә түгел, бүгенге очрашуга килүчеләр үзләре дә аларның шигырьләрен укыды. Гомер буе бәйсез булдым. Әйттем уйлаганымны, шуңа күрә күпләр белә ничек кыйналганымны. Инде яна вак дияккә Ходай бәйле итмәде. Хәмергә дә, шилемгә дә, әфюнга да, акчага да шекер исем китмәде. Бүгенге утырышта катнашкан Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Газинур Мурат борынгы Сембер якларында беренче тапкыр гына түгел, тәүге тапкыр килүе әле дә аның хәтерендә саклана. Без беренче курсны тәмамлагач, безне остазыбыз Хатип Мингулов ялпаның ятсын җыеп, иске кулакка районына фабрикаларга алып килде. Biz монда Казаннан килгән әйме бик зур кешеләр кебек йөргәндә. Безне бик ачык үзләр каршы алдылар. Мондый очрашуларны семберләр көтеп ала. Ара ярак дип тормыйчан, 100 чакрымнан да киләләр. Мәгариф ветераны Мәүлид Саюков шуларның берсе. Сиңа килдем, Тукай, җавап эзләп. Һәйкәл булып баскан батырга, заманында дөнья тоткан татар мөмкин микән телсез калырга? Ульяновск татар язучылары берләшмәсе рәисе Шафик ага Имаддинов бүгенге очрашуда татар телендә язучылар булган төбәкләрдә Татарстан язучылар берлегенең җирле бүлекчәләрен ачу мәсьәләсен күтәреп чыкты. Һәм Сембер зыялыларының мөрәҗәгатен Казанга берлек рәисенә юлларга тәкъдим итте. Очрашу гадәттәгечә бүләкләү белән тәмамланды. Шагыйрь Шафик Имаддинов язучылар берлегенең әдәбияттагы хезмәттәшлеге өчен мактау билгесенә лаек булды. Гөлсинә Хәнәфи берлекнең шәрәфле әгъзасы итеп кабул ителде. Ульяновскан Рамис Сафин, Әхмәт Бәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.